Барыгызга да хәерле кич. Сабадлык көннәре телевидениесе бүген 4 февраль җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Атна информацион программасында соңгы көннәрдә булган яңалык хәбәрләр белән таныштырырбыз. Студиядә Гөлназ Гатауллина. Ә хәзер шуларның кайберләре турында кыскача. Район халкын бүген нәрсә борчый? Авыл җирлекләрендә традицион җыеннар бара. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре дә узган хезмәт елына хисап тота. Уңган татар хатын-кызлары милләтебезне дә, мирасыбызны да саклаучылар. Ә хәзер әлеге һәм башка темалар турында тулырак сөйләрбез. Районыбызда соңгы көннәрнең зур вакыйгасы ул авыл җирлекләрендә баручы халык җыеннары. Мәгълүм булганча, бу чараларда авыл кешесе белән район җитәкчеләре үзара очрашып сөйләшә, фикер алыша, башкарылган эшләргә нәтиҗәләр ясала. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Бу көннәрдә авылларда халык җыеннары бара. Аның беренчесе Олы Кибәче авыл мәдәният йортында булып узды. Җыенга килгән халык иң элек республика һәм районда 2021 елда эшләгән иң мөһим эшләр турында әзерләнгән роликны карады. Шушы ел буе эшләгән эшләребезгә шушы җыенда отчет бирәбез. Үзара салым буенча, башка төрле эшләгән эшләр буенча җирлегебездә бик күп эшләр башкарыла. Менә бу ел, мәсәлән, асфальт юллар җыярга туры килде, ремонт эшләре башкарырга туры килде. Һәм бик күп эшләр, шундый эшләр җирлегебездә бик күп эшләр башкарылды. Халыкны инде менә шушы Олы Кибәч авыл клубына җыябыз елдагыча инде җыелышка халыкны күбрәк җыярга тырышабыз. Дөрес, зум аша да кергән мөмкин бу җыелышка. Зум аша инде дөресен әйткәндә бик кара-каршы очрашып сөйләшмәгәч, ничектер уңайлы түгел шикелле. Шуңа күрә без халыкны инде күбрәк җыярга тырышабыз. Инде җыелышның нәтиҗәләре белән соңыннан да халыкны таныштырабыз. Авыл группалар аша аларга нәтиҗәләр турында хәбәр бирәбез. Аларның сорауларына шундан да җавап бирәбез. Гомумән, ел сайын шундый җыелыш безнең Аллаһка шөкер бик күркәм үтә. Халык җыеннарында алга планнар кабул ителә. Башкарасы эшләр барлана. Дөрес, андый эшләр күп авылда, әле менә ямсыз матур булмаган өйләр бар дип әйтәсез. Аларны ремонтлатып, илис үттереп, рәсмиләштереп бетерәсе бар. Аннан соң инде бар әле менә чишмәләребез, ясап бетерәсе чишмәләребез бар. Алар белән бу ел эш башланды, менә киләсе елга дәвам итәсе бар. Аннан соң инде безнең менә күп балалы урам дибез инде, Солнечный урам, анда менә газ кертәсе бар, аның проектлары әзер инде. Анда юл саласы бар. Инде анда электр энергиясе белән су кертелде. Менә шундый эшләрне әле эшлисе эшләребез бар әле алдагы елларда Алла берсә. Җыенда клуб, медицина учреждениялары, мәктәп, урман белгече, участок инспекторы, янгын күзәтчелеге вәкилләре чыгышы тыңланды. Олы Кибәче урта мәктәбе директоры Рәсимә Габдулхаева да эшләгән эшкә йомгак ясап, рәхмәт сүзләрен әйтте. Ел сайын үткәрелә торган җыеннар, бу җыеннарда инде безнең авыл советы буенча эшчәнлек яктыртыла, еллык эшчәнлек яктыртыла. Һәм инде без бу җыеннарны бик тә көтеп алабыз, чөнки инде үзебезнең җитәкчелегебезнең отчетын тыңлау һәм анда инде үзебезнең эшләгән эшләребезне барлау безгә бик тә күңелле. Һәм әйтергә кирәк, үзебезнең авыл җирлеге буенча инде авыл советы буенча бик күп эшләр эшләнде. Мин үзебезнең мәктәпкә кагылышларын әйтеп китәсем килә. Безнең мәктәп территориясе җәй көне барлык юлларыбыз, сукмакларыбыз асфальтланды һәм бунда инде минем әйтәсем килә бик тә Айрат Камиловичның эшенең бик зур икәнен һәм инде үзебезнең мәктәбебезнең остаханәсенә, гараж мастерскойга ремонт ясалды һәм бу ремонт ясауда инде шушы Айрат Камилович башлап бирде дип әйтәсем килә. Үзебезнең район җитәкчелегебезгә, бигрәк тә Рәис Нургалиевичка, Илмир Дамировичка, Илфат Фуатовичка, Айрат Камиловичка бик тә зур рәхмәтләребезне белдерәсе килә. Шушы остаханәбез безнең инде бик матур түгел иде һәм аңа инде капиталь ремонт ясалып, хәзерге заман таләпләренә җавап бирә торган остаханә итеп үзгәртелде. Хәзерге вакытта инде эшләр бик күп эшләнә һәм менә бу бүгенге җыелышта инде булган эшләрне барлау һәм инде алдагыларына планлаштыру дип кабул итәсе килә инде. Җыенны зом аша район үзәгендәге барлык оешма, учреждение, предприятие җитәкчеләре дә күзәтте. Иске Икшермә авыл җирлегендә үткән җыенда халык мәнфәгатьләрен кайгыртып оештырылган иде. Икшермә авыл җирлеге башлыгы Нияз Нурмөхәмәтов еллык эшкә анализны бик тәфсилләп ясады.
Юллар, шишмәләр төзекләндерү, мәдәният йортына әйберләр алырга, сәхнә киемнәрен тектерергә ярдәм иткән спонсорларга да зур рәхмәтләрен җиткерде ул. Җыенга килүчеләр һәр чыгыш ясаучының докладын игътибар белән тыңладылар. Урыннардан сорау бирүчеләр үзләренә җаваплар да ишетте. Һәр бер учреждениенең мөдирләре, заведующийлары доклад итеп сөйләделәр. Мин бу җыелышка килгәнемә бик сөенәм, бик күп яңалыклар туплап кайтам. Менә мин бүген өйгә кайтканда ярый килгәнемә әле дип сөенеп торам. Җыеннар үткәрү матур бер традициягә әйләнде. Аны авылда яшәүчеләр көтеп ала. Районнан килүче җитәкчеләргә сорауларын әзерләй, тормыш, көнкүреш хәлләрен сораша. Урыннарда булганда шуны яхшы сизәсең. Халык хәзер бик матур, бай, шат, рәхәт яши. Бу хакта алар үзләре дә шатланып сөйли. Икшермә авыл җирлегендә җитешсезлекләр булганы каралып бетеп бара, узып бара. Нәй, андый әзмәзгенләр генә булса дагын, хәзер җитәкчеләр аны күреп алып, безгә ярдәм итәләр. Авыл җирлегендә тормышлар әйбәт, Аллага шөкер хәзер. Бар җирдән дә сулар бар, газлар бар, утлар кергән, бөтен нәрсә хәзер цифровой, белән бара бит инде. Әйбәт яшибез дип әйтәсем килә авыл җирендә. Олы Кибәше һәм Иске Икшермә авыл җирлекләрендә үткән җыеннарда Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов катнашты. Ул халык сорауларына җаваплар бирде. Бүгенге булгавыр, авыр заманда үзебезне һәм якыннарыбызны саклап яшәргә чакырды. Бу көннәрдә җыеннар авыл җирлекләре буенча гына түгел, авыл хуҗалыгы эшчәнлеге буенча да бара. Мәсәлән, кичә Килдебәк авылы мәдәният йортында җаваплылыгы шикләнгән Юлбат җәмгыятенең Килдебәк бүлекчәсе отчет җыелышы булып узды. Биредә район буенча иң күп сөт җитештерелгән. 11 айлык нәтиҗәләр буенча алар беренчелектә баралар. Килдебәк авылы мәдәният йорты тамаша залында бүген ел әйләнә хезмәттә булган авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре җыелды. Җаваплы җитәкчеләр, игенчеләр, терлекчеләр, механизаторлар ел төгәлләнү белән башкарган эшләргә күмәк хисап тоталар. Биредә җаваплыгы чикләнгән Юлбат җәмгыятенең Килдебәк бүлекчәсе, Мәртен агрофирмасы, Туктар комплексы вәкилләре катнашты. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин да биредә булып, һәр хисапны үзенең ныклы контроленә алды. Һәр тармак җитәкчеләре, җаваплы белгечләр 2021 елда башкарылган эшләрне саннарда яктыртып чыгыш ясадылар. Хуҗалыкларда төп керем сөттән, көндәлек савым, терлекләрне ашату, азык хәстәрләү, иген-икмәк уңышы, техника паркы торышы, тәэмин ителеше, бер-берсенә нык бәйләнгән чылбыр. Шуларның берсе өзелсә дә тулы система какшый. Еллык уңыш шулай җыела. 2021 елны без шушы терлекчелек процессы җитештерү буенча алдын урыннарда барып тамамлый алдык. Инде быелгы елда безнең инде барлыгы җитештердек. 42 мең недан артык сөт, шуның 40 меңен сатып, без инде быел 11 айлыкта район буенча беренче урынга, сөт буенча беренче урынга чыктык. Килдебәк бригадасында 1441 баш терлек бар. Аларның 320-се савым сыерлар. Бер сыерга еллык сөт күрсәткече 13 центнердан артып китә. Тулайым дәүләткә саткан сөтләре 41 мең центнер. Акмай, Мөслим сөт комбинатлары белән хезмәттәшлек итәләр. Фәнзия Хайбиева 27 ел биредә сыер сауа. Хезмәттәшләре арасында ул беренчелектә бара. Минем баш саны 40 баш инде, роботтан менде инде 10 баш, калганнары Юлбаттан, тегеннән моннан кайткан таналар белән. Шайтып алар без ала битте, икенче партияга без алып башладылар. Шулардан савган сөт инде 7 бер сыерга 7680 дип әйтимме соң. Точно санын белмим. Шулай сөт савам. Аллага шөкер, менә 2021 елда 50 меңнән дә ким акча алмадык. Акчалар әйбәт чыкты сөт булгач. Җаваплыгы шикләнгән Юлбат җәмгыятенә караган бу хуҗалыклардагы еллык эшчәнлек хисап саннары район авыл хуҗалыгы тармагында лаеклы үз өлешен ала. Биредәге хезмәтне Гафур Хәсәншин да югары бәяли. Сүз дә юк. Үсеш хуҗалык буенча тәэмин ителгән терлекчелек продукцияләр җитештерү буенча бу инде соңгы елларда Килдебәк, Туктар
firmalarında, tinchlik firmalarında köpmedir biz planlaştırıp işleyen işlerin köpmedir neticesi ettik bulatırgandır. Жыйылышның икенче өлешендә юбилярлар тәбрикләнде. Килдебәк бригадасында озак еллар ашханәдә хуҗалык эшчеләренә ашау әзерләгән Раиля Хаснуллина һәм шофер Ринат Мәүлитов бу көннәрдә туган көннәрен билгелиләр. Аларга җитәкчеләре кулларын кысып, бүләкләрен тапшырды. Сез районыбыз яңалыклары белән танышасыз. Дәвам итәбез. Булат Шәймиев районыбызның Улы Нырты авылыннан. Ул бүгенге көндә Германияның Александр Фредерикс университетында тел белеме буенча магистратурада югары белем ала. Укуы пандемияга бәйле сәбәпләр белән хәзергә онлайн шартларга күчкән. Һәм ул бу көннәрдә авылга кайткан. Якташыбыз безнең Дулкын радиосына килеп күңелле әңгәмәдә катнашты. Чит илдә гыйлем туплау, студент тормышы Булатның мавыгыларын Раиля Галәвина сорашты. Today we're at Sabah Dulkınları. We're talking about life and education in Germany, how I got there, about myself, just regular stuff, Дулкын радиосының ишекләре кунаклар өчен киң ачык, ә микрофоны киң күңелле. Булат Шәймиев та шундый кадерле кунакларыбызның берсе булды. Ул безнең якташыбыз Улы Нырты авылыннан. Бүгенге көндә студент, югары белемне бик еракта Германия җирендә ала. Инглиз теленә ихлас бирелү аны шулай ерак илгә җибәрә. 8нче сыйныфтан соң аны өйрәнеп карарга теләк туды. Әни етәрден аны өйрәнә башларга, менә синең сәләтең бар бугай улым, әйтә шуны да өйрәнеп карар дип. Һәм без мәктәптә өйрәнә идек аны, Дания Накиповна белән безнең укытучы белән бергә шулай итеп имтиханга әзерләндек аның белән. Мин үзем кызыксынып, шулай ук полиглот тапшыруын карап чыктым, инглиз телен өйрәндем. Һәм видеолар карый башладым интернетта, чөнки миңа кызык иде инглиз телендәге контент, фильмнар, субтитрлар белән карый идем. Ничектер менә мотивация туды шундый инглиз телен яхшыртырга. Дөньяви тел буларак кызыксыну туды. Һәм ага таба инде мин аны дәвам иттем генә. 11нче сыйныфта да имтихан тапшырдым инглиз теленнән һәм укырга кирдем инглиз теле юнәлешендә. Югары белемне 5 ел Казан Федераль университетында ала. Инглиз һәм алман телләрен тагын да тирәннән үзләштерер өчен магистратурага Германияга китә. Александр Фредерик университетын уку юнәлеше буенча үзе сайлый. Биредә белем алуны дәвам итәр өчен стипендия ота һәм барлык уку чыгымнарын шушы стипендия каплап бара ди. Чит илдә укуны ошатам, андагы биргән белемне ошатам, укытучыларның мөнәсәбәтен ошатам, программа да кызыклы. Пандемия аркасында онлайн гына уку булганга күрә бик ошатып бетермәдем инде, чөнки шулай университетны күрәс килә иде бит инде, үзенә барасы килә иде. Әмма онлайнда укып чыгып була, белемне алып була икән тулысынча. Гомумән Алманиядә кызыклы тәҗрибә, башкача тормыш, аны күзәтүе кызык инде. Кызыксынулары бик күп әңгәмәдәшемнең. Кулындагы шушы уен коралы да аларның берсе дияргә кирәк. Килеп чыгышы белән Хавай утрауларына барып тоташучы кыллы уен коралы укулеле дип атала. Кыяфәте белән нәни гитарага ошаган. 4 кыллы. Булат анда уйнарга интернеттан үзлегеннән өйрәнә. Укулеле белән радио тыңлаучыларга җыр моңнарында ирештерде. I was scared of pretty girls and starting conversations. Oh, my friends are turning green. You're the magician. Җырлар иҗат итү, аларны яздыру Булатның аерым бер иҗат юнәлеше. Дусты Нияз Мәбәрәкҗанов белән алар Тараф дип исемләнгән төркем булдырганнар. Альтернатив жанрда җырлар туплап альбом да чыгарганнар. Казанда үтүче татарча чараларга, проектларга чакырып торалар икән үзләрен. Илһам Шакиров башкаруындагы эзләдем мәгълүм сине. Рәхими. Кышкыра сирәкенә, сагуын
Çöl söylep kene Kilseni de irkem yanıma Gülümsürep kene Özledim bağrım seni Yıllar boyu dilime Duymasak menge duymaz Gözlerim seni Бүгінгі күндә YouTube'да Булатның үз каналы да популяр. Булат Шәйми исеме астында 7 елдан артык эшләп килә ул. 3000-нән артык караучысы бар. Анда бары тик татарча чаралардан, булсын ул Татарстаннан, әллә чит илдән кызыклы видеолар, әңгәмәләр элә. Караучылары белән элемтәдә торып, аларның кызыксынуларын яктыртып бара. Видеолар ясаганда төп максат ул татар телен популярлаштыру, яшьләр арасында аларда кызыксыну уяту инде татар теленә. Чөнки без татарча төшерәбез күпчелек видеоларны, Нияз белән дә менә бергә. Һәм безгә бу эшчәнлек бик кызык, без ансыз яшәй алмыйбыздыр һәм үзебезне кызыксындырган әйберләр белән бүлешмичә тора алмыйбыздыр дип уйлыйм. Һәм шулай итеп безнең видеолар туа, без бүлешәбез YouTube'да. Булат быел Германияда укуын тамамлау алдында. Кулына диплом алганнан соң нинди юнәлештә эшләү теләге барлыгы турында да сораштык. Тәрҗемәче эше кызыклы миңа, бәлки аны эшләп карар идем. Яисә укыту, уларакларны укыту бәлки. Мәктәптә булмаса да, тел укыту эшләп карарга мөмкин. Бәлки инде фәнни эшчәнлек белән дә шөгыльләнер идем, берәр кызыклы юнәлеш тапсам. Яшьлек дәрте кайнап торучы егетнең һөнәри белеме дә, кызыксынулары да заман белән бер яңгырашта һәм бик кирәкле. Аларның берсе дә югала торган түгел. Иң мөһиме теләк югалмасын. Булат Шәймиев бүген ныклы адымнар белән шул теләкләрен тормышка ашыру юнәлешендә. Быел илебездә мәдәни мирас елы. Мирасны саклаучылар ул гади халык. Халкыбыз мирасыбызны үз һөнәрләрендә саклап киләчәк буынга тапшыра. Әйтик, татар хатын-кызлары кышкы озын кичләрне элек-электән бәйләү, чигү, тегү эшләре белән файдалы итеп уздырган. Заман башкача дисәләр дә, авылларда бу йоланы дәвам итүчеләр хәзер дә яши. Туктар авылында гомер кичерүче Нәфига Әхмәтҗанованың кул эшләрен алдагы сюжетта күрерсез. Әти белән әни өйләнешкәч, әни безнең күлмәк тиктергән. Бу күлмәк кыйммәт тоелгандыр инде. Шуннан әти булай дип булмый дип, кибеттә машина булган, әнигә машина алып менгән әти. Менә шуннан әни безгә күлмәкләр тегеп киртәләргә. Әнисеннән истәлеккә калган бу тегү машинасына 55 ел. Нәфига апа аны эш өчен иң уңайлысы ди. Беренче тапкыр үз киемнәре, урын җирләрне тегәргә шушы машинада өйрәнгән. Мин инде кичкенәдән машина янында утырырга яратам. Кичкенәдән тиктем. Иң беренче күлмәгемне хәтерлим, апай тормышка чыккачтан әбигә күлмәклек алып килде. Әби безнең урын өстендә утырадыр, аңа күлмәк кирәк булмады һәм мин шуннан үземә иң беренче күлмәкне тиктем. Кул эшләре арасында ниләр генә юк. Милли киемнәр, киезләр, балалар һәм олылар өчен төрледән төрле баш һәм өс киемнәре. Соңгы 10 елда шилтәр, пәрдәләр тегү эшендә зур осталык һәм теләк белән башкара. Әле күптән түгел мунчала бәйли башлаган. Соңгы арада әле мунчала бәйләргә өйрәндем. Бу минем беренче мунчалам. Бик авыр эш дип уйлыйдырым, бер дә авыр түгел икән. Тынычландыра. Менә Алла бирсә, бәйләп бетергәч, ул бит инде кулланырга кирәк дә була. Үзебез өчен дә бүләккә дә осат бирергә 8 март җитә. Аның тормыш девизы теләгән һәр нәрсәне эшләп карарга һәм ахырына җиткерергә. Ярты юлда ташлап калдыру Нәфига апа холкына хас күренеш түгел. Кичкенәдән килгән шөгылен ул гомер буе дәвам итә. Бүген җигерләргә ансын бик яхшы хәтерлим, 2нче класста укыйдырым. Элек бит кич утырга йөрү бар иде. Әниләргә безгә инде әнинең туганнары килгәни, алар шәйшәгә чыгып биткәч, кызыксынып каба төбенә утырдым даган, шуннан шөгыльләнергә өйрәнеп киттем. Сарыклар асырганда инде жонда җигерләп, жуноскиләрдә бәйләдек. Хәзер бит инде сарыклар бетте, жуноскигә бик кытлык калмады. Шуңа җиптән бәйлим инде күбесенчә бәйлим, башмаклар бәйлим инде. Тагын инде шул туганнарга бүләккә китә инде, бәйрәмнәргә бирелә инде. Сорып килүчеләргә болай да бирәм инде. Кул эшләре хуҗабикәнең үзендә озак сакланмый, тиз арада бүләккә таралып бетә. Фантазия һәм хезмәтенең күп өлешен ул үзе эшләүче тамчы балалар бакчасына багышлый. Аның менә шундый кул эшләренә һәвәс булуы безнең эшебездә бик нык ярдәм итә.
Ул безгә бию костюмнары, менә кызларга бию өчен татар алъяпкычлары, калфаклар тегеп бирде инде. Хәзердә безнең менә кызларның иңнәрендә шул алъяпкычлар биегәндә, төрле бәйрәмнәрдә. Шулай ук менә курчакларга, кроватларга, киезләр, матраслар, мендәрләр, гомумән нәрсә кирәк балалар бакчасына, без аңа нинди идея әйтсәк, ул аны хәзер күтәреп ала һәм үзе башкарып та чыга инде. Хәтерләсәгез, менә 2019 елда без Кыш бабайлар парадына менгән идек коллективыбыз балалар белән. Менә ул анда да безгә шушы томчылар материядан томчылар тегеп, менә шулай аның безгә бик нык ярдәм итә инде бу һөнәре дип әйтәсем килә. Шулай ук аның иҗатка гашык булуы да безнең эшебездә чагылыш таба. Ул безнең балалар бакчасының гимны булырлык шигырь иҗат итте дә инде, без тамчылар дигән. Без аны менә районыбызның композиторы Фәрит Абубакиров белән көйгә салдык һәм безнең ул хәзер гимныбыз булып тора инде. Заманча тегү машинасын хезмәттәшләре 50 яшьлегенә бүләк иткән. Моны ул җиңелчә тукымалар, шелтәр, пәрдәләр тегү өчен файдалана. Чигелгән картиналарда останың өендә аерым урын алып тора. Күбесе дини темага багышлап иҗат ителгән. Бу көннәрдә Кулшариф мәчетен чигү эше тамамлану алдында. Моңа өстәп Нәфига апа кырыклап шигырь авторы да. Шөкер итик. Тормыш матур, кадерен белеп яшик. Гомерләр бит килә бер генә. Дөнья кумыйк, изге эшләр эшлик, шөкер итик туган һәр көнгә. Сәламәтлек һәм тынычлык сорап, кулны сузыйк һәр көн Худайга. Ыгы-зыгыларга ис китмәсен, күңелләр бит китек булай да. Илгә килгән афат уртак диләр. Җиңеп булса бердәмлек, алга карап иман белән яшик, йортыбызда булсын иминлек. Сәләт тумыштан бирелә һәм яшәү дәврендә камилләштерелә торган сыйфат. Безнең героебыз илһамга бирелеп, юкны бар итеп яши белә. 29 январь көне Лесхоз бистәсенең Наратбыз сараенда ветеран командалар арасында хоккей турниры булып узды. Иптәшләрчә уен барышын без дә күзәттек. Лесхоз бүген Саба, Орча, Кукмара, Балташ районының ветеран командаларын очраштырды. Уенның ачылышында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов катнашып, спортчыларга җиңел уен, җиңүләр теләде. 50-дән югары яшьтәге ветераннар арасында ир-егетләр дип әйтик, мужиклар хоккей ярышы белән дә безнең күрше районнар катнаша. Орча, Балташ, Кукмара, Саба, Мөрши үзебезнең күрше районнар арасында иң көчле ветераннар командасын билгеләбез бүген. Хоккейчылар өчен уеннан бигрәк күрше районнардагы спортчы дуслары белән очрашу күңелле. Һәм иң мөһиме безнең нинди булуы. Сабабызын кунаклар аеруча ошата. Көндәшләрнең кайсы көчле, ныклы әзерлекле икәнен дә алар яхшы белә. Уенның беренче минутларыннан ук Саба командасы орчаларның лаеклы көндәш икәнен әйтеп узды. Җиңергә исәпләр бармы? Бар да, булмый. Тренировка ничек соң? Тренировкалар алдыра, тренировкалар алдыла. Игралар бар. Санабыз Уенның нәтиҗәләре буенча 4нче урынны Балташ командасы алды. 3тә Сабалылар, Кукмара командасы 2нче урынны яулады. Орча хоккейчылары 1нче урында. 29 январь көне Ямле Саба яр буенда төнге чаңгы ярышлары да узды. Татарстанның төрле район һәм шәһәрләреннән килгән иң җитез чаңгычылар белән Сабалылар да узышты. 500дән артык спортчы арасында безнекеләргә тиңнәр булмады. Тулырак киләсе хәбәребездә. Чаңгы спортын сөючеләрне табигать та кояшлы матур көн белән сөендерде. Ярышлар төнге дип аталса да, ул көндезге сәгать 3тә үк башланып китте. Чаңгы юлына иң элек балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр басты. Аларның шатланып, куанып чаңгы юлыннан атлавын күрү генә дә ни тора иде. Менә спортка юлны каян башларга кирәк ул. Ярышта катнашучы һәр бала кулына бүләкләр тапшырылды. Саба чаңгы 2022 чаңгы трассасы буш тормады. Аннары төрле яшьтәге укучы балалар ярыш сызыгына басты. Төнге ярышларга Татарстанның 14 районыннан һәм Казан, Алабуга, Яшелүзән, Түбән Кама шәһәреннән дә чаңгычылар килгән иде. Сабаның чаңгы трассасын мактадылар. Бу ярышларга килүләренә сөенечләрен белдерделәр. Очень хорошая, мне понравилось.
Кичке сәгать 5-тә башланып киткән ярышларда хатын-кызларда, ир-егетләрдә 15 чакрым арага узышты. Нәтиҗәләр озак көттермәде. 40-45 минуттан инде чаңгычыларыбыз 15 чакрым араны узып финиш сызыгына килә алды. 18 яшьтән 29 яшькә кадәрге хатын-кызлар арасында беренче урынны Сабадан Фәридә Рәхимова, 30 яшьтән 44 яшькәчә хатын-кызлар арасында беренче урынны Түбән Камадан Елена Дегтярева, 45 яшьтән 54 яшькә кадәр хатын-кызлар арасында беренче урынны Балтачтан Алсу Нигъмәтҗанова, 55 яшьтән югары булган хатын-кызлар арасында Казаннан Ания Галимуллиналар җиңү яулады. Ир-егетләр арасында да ярыш кискен барды. Районыбыз чаңгычылары Салават Галиев, Данил Ганиев, Рамил Хужин, Илья Шихабетдинов, Азат Дәүләтшин, Әмин Миннугуловлар призерлар булды. Абсолют җиңүчеләр булып, Сабадан Сабина Хабирова, Нияз Таипов һәм Алмаз Таиповлар танылды. Саба чаңгы 2022 төнге чаңгы ярышлары җиңүчеләренә дипломнар һәм акчалата премиялар тапшырылды. Бу атна китергән яңалыклар менә шулар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алда файдалы мәгълүмат белән танышырсыз. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карарга дәшәбез. Мин һәм атна информацион программасын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Яңа атна, яңа уңышлар китерсен. Йортларыгызда тынычлык һәм бәхет булсын. Исән сау булыгыз.